Assalamu alaikum muhterem milletteşlerimiz. Türlü tübeklerde yaşayışı halkımız tırmışında hem yaşayışında bulgan vakıgalar hem yanalıklar bilen tanıştırığımızın devam ederiz. Siz Tatarlar tapşırın qarıysız bugünkü çıkarılışta. Amurdağı Komsomol şəhərində Irak Künşiğiş Müslümanlarına bağışlanğan kitap nəşr etildi. Gümümən bu kitap öz içine bir көп tarihi fotosuretler hem elbette bir көп məlumat toplagan netme Tatarlar turunda. Ulyanski'da Müslüman Hatın Kızları Forumu. Müslüman kızlarına yarışması bulsun işte indi gütten hıyarlarına ayıdıp şunu işte indi bana sütünü buluşturuz bile İllar Hacı'nın buluşu bile indi bana şulacı yılıştık degen. Uqırğa bir qayşanda sın tugul. Indi bu tema boyunca, teologiya boyunca bolaların yol ituğu, dosuk, indi en birinci benim işim dep hesaplanır. Başkırstanның Buzdek rayonu Tatar üzəgi. Халык шул тиклем безнең үзәкне ярата. Сездә әйбәт бит, матур бит дип, инде безне дә шатландыралар үзләре дә. Магнитогорскийның Казаныш бию ансамбленә 5 ел. Таптык хореографны, монда ул тоже тырыштык, кызлар килә башладылар. Татар хатыннар түгел дә урыслар хатыннар килә башлады. Xabarski крайы Амурдағы Комсомольск шәһәрендә узган сәяхәтебез вакытында бик күп чаралар булды. Шуларның берсе Россиянең Ирак Көнчыгыш мөселманнары тарихы һәм бүгенге көн дип исемләнгән китапны тәкъдим итү. Әлеге чарага тукталып узу бик дөрес булыр. Сүз Ләйсәнә Садретдиновага. Амурдағы Комсомол шәһәренең Островский исемендәге үзәк китапханәсендә Россиянең Ирак көнчыгышында мөселманнар тарих һәм хәзерге заман монографиясын тәкъдим иттеләр. Әлеге чарада Татарстан Республикасы премьер-министр урынбасары, Бөтен дөнья татар конгрессы милли шура рәисе Васил Шәйхразиев җитәкчелегендәге Татарстан делегациясе һәм Ирак көнчыгыш федераль округының татар иҗтимагый оешмалары җитәкчеләре катнашты. Гомумән, бу китап үз эченә бик күп тарихи фотосурәтләр һәм әлбәттә инде бик күп мәгълүмат туплаган нәтмә татарлар турында. Бу китапны языр өчен безнең милләттәшләребез белән бик күп әңгәмәләр алып барылган. Оештыручылар әйтүенчә, әлеге китапта тарихта беренче тапкыр киң даирә чыганакларына нигезләнеп, ил территориясының эчтән бер өлешен биләп торган киңлектә ислам үсеше турындагы мәгълүматларны гомумиләштерергә һәм традицион рәвештә ислам динен тотучы халыкларның Россия, Ирак көнчыгышы үсешенә керткән өлешен анализларга омтылыш ясала. Вообще я много лет уже занимаюсь историей мусульман. Сначала это был Урал, потом стала Сибирь и добрался до Дальнего Востока. От Духовного управления был подан грант, заявка на грант в фонд президентских грантов, она была выиграна, и это позволило объехать все регионы Дальневосточного федерального округа, еще Иркутскую область и посетить Уфу, где хранится много архивных материалов. Монографияда 1897 елдан 2010 елга кадәр халык санын алуны анализлау, статистика материаллары, 150дән артык интервью, 13 төбәк архивыннан килгән документлар урын алган. Аларның күбесе беренче тапкыр фәнни әйләнешкә кертелә. Проектның җитәкчесе һәм җаваплы мөхәррире Ирак көнчыгыш мөфтие Әхмәт Хәзрәт Гарифуллин. Книжка не только вот физически так и выглядит, тут есть еще диск внутри, и на этом диске еще 500 страниц, таблиц, диаграмм. Мы надеемся, что вот эта книга, она тоже будет каким-то таким вкладом, чтобы показать многообразие. Шел проект именно шул форматта, наверное, біздің Россия Федерацияда шундай форматта юк, наверное. 2022 год, бір мен 100 еллык һәм еще 2 даталар бар. То есть это 210-летие участия башкиро-мещерякского войска в составе армии России в Отечественной войне 1812 года, 210 лет было, и 80-летие издания фатва лидера мусульманского духовенства Абдрахмана Расулева Уфадан в 1942 году, когда у бүтін муфтийлар, имамлар Советского Союза жиылышты Уфада, и олар фетва яздылар о джихаде каждого мусульманина Советского Союза, о джихаде против фашистской Германии. То есть вот шундай даталарга біздің выпустили
шундай проект. Монда Аллаға шөкер, Аллаһ Тәала безгә шундай вакытта яшәргә насыйп итте. Без 1100 еллыкны каршы алып, безнең дәүләтебезнең элекке яшәгән буыннар, хәзерге буыннар ислам динен кабул итүенә шундай тарихи вакыйганы каршы алабыз без. Һәм дә һичшиксез шөкер итәргә тиешбез без. Һәм дә тарихка карарга тиешбез. 1000 еллыкны ничек халкыбыз каршы алган, нинди авырлыкларны алар күргән, һәм дә без безнең җитәкчеләребез, һәм дә Марат абый Хуснуллин булсын, безнең татарларның президенты Рөстәм абый булсын, Миниханов, аларның кулларына тапшырылган бөтен дәүләтебездә, һәм дә дәүләтнең төрле төбәкләрендә муфти хәзрәтләре, безнең җитәкчеләре, безнең аларның да катнашуы белән бу чараларны үткәрергә. Шуның өчен без күрәбез моны, шөкер итәбез Аллаһ Тәаләгә, һәм дә Аллаһ Тәаләдән телибез безнең җитәкчеләребезгә саулык бирсен, сәламәтлек бирсен, һәм дә аларга хикмәт бирсен, җиңеллек бирсен бу чараларны үткәрергә, халкыбыз буенча безгә дәүләтебездә саклап калырга, яшәргә үзебезгә, һәм дә киләчәк буыннарыбызга тапшырырга Аллаһ Тәалә насыйп итсен мондый байлыкларны. Ләйсәнә Сыдыретдинова, татарлар Амурдагы Комсомол шәһәре, Хабаровский крае. Ульяновск өлкәсенең Димитровград шәһәрендә татар хатын-кызларның 3нче төбәкара форумы узды. Форумга Пенза, Самар өлкәләреннән, Татарстан һәм Чуашстаннан байтак кунаклар килгән иде. Әлеге мәртәбәле форумда яңгыраган кайбер уй тәкъдимнәрне безнең хәбәрчеләребез дә тыңлап кайтты. Татар хатын-кызларының җыены Ульяновск өлкәсендә беренче тапкыр 2014 елда узган иде. Шуннан соң ул ел сайын татар мәдәният үзәгенә өлкә авыл районнарыннан 200-гә якын милләтебезнең затлы ханымнарын һәм туташларын бер мәйданга җыя башлады. Анда гадәттә дөньяви сораулар, гаилә мөнәсәбәтләре, тәрбия, мәдәният һәм мәгариф, телне саклау кебек мәсьәләләр карала иде. Быелгысы инде Ульяновск мөселманнарының дини нәзарәте белән өлкә татар милли мәдәни автономиясенең чираттагы уртак проекты. Монда инде иң мөһиме татар автономиясе белән безнең дин әһелләренең, мөфтиятның бергә эшләүләре. Бөтенесе бер йодрыкка тиңәлеп, бөтенесе бер булып, сизелде монда бер дәүләт булып яшиләр. Мөселман кыскатыннарның оешмасы булсын өчен инде күптән хыяллана идем, шуның өчен менә Сетне булышыгыз белән Илдар Хаҗиның булышы белән инде менә шулай җыелыштык дигән. Димитровград шәһәренең әлеге күркәм залына бу юлы мәчетләр каршында эшләүче, мәдрәсә мөгаллимәләре, укытучылар һәм мәдрәсәләрдә белем алучы шәкертләр җыелган. Алар арасында күрше төбәкләрдән килүчеләр дә бар. Ульяновск өлкәсе Россия күләмендә үрнәк өлкә ул. Ник дигәндә автономия белән мөфтият бергә тырышып чараларны үткәреп баралар. Һәрберсе аңлашып баралар, халыкны яшеп баралар, халыкка тырышып баралар. Һәм алар үрнәк кенә түгел, безнең өлкәләрдә дә шундый чаралар үтсә иде. Форумда сүз башлыча балаларга дини тәрбия һәм белем бирү, ислам дине нигезләрен өйрәтү, әби-бабайларыбыздан калган гореф-гадәтләрен саклау кебек бүгенге көндә бик күпләрен борчыган сораулар хакында барды. Проблемалар күп. Безнең бит инде әйтәсем килде, менә катнашниклар буенча күп сөйләдем бит инде. Аннан соң инде безнең балаларыбыз бит инде туа, особенно катнашникларда бит инде күбесе безнең диннән китүчеләр дә була. Аннан соң инде шу менә бу яшьләрне без бит инде исем кушканда, балага исем кушканда әтисе, әнисе дә килә, шунда инде бик каты сөйлибез. Чыгыш ясаучылар билгеләп үткәнчә, соңгы елларда мөселман хатын-кызларның гаиләдәге роле үскән, иҗтимагый тормыштагы активлыгы да арткан. Аеруча бу хәрәкәткә яшьләрнең һәм зыялы ханымнарның килүе андый оешмаларның абруен күтәрә, киләчәге өметле икәнен раслый. Тыныч кына буыннар алмашы бара. Рәиснең шундый шарт куйды. Ул ханымнар килгәндә ди, сез үзегез белән яшьлек кеше алып киләсез ди, ни өчен дигәндә саны өйрәтәсез, өйрәтеп калдырасыз, чөнки без әле яшь буынны өйрәтергә дә тиеш, аларга белем таратырга тиеш. Шуңа күрә без инде әлбәттә яшьләр белән аралашабыз, эшлибез, ул безнең аерым бер юнәлеш булып бара. Сер түгел, гомер-гомергә катнаш никахлар бер генә ата-ананы да битараф калдырмый. Җыенда катнашучылар әлеге четерекле теманы да читләтеп узмадылар. Мәдәм баласы халал булыр өчен кыскатын иргә никах кирәк. Туганнарым бу дөньяда да бүгенге булса да нинди генә веклар, меңнәр еллар үтсә дә никахсыз булмый туганнарым. Ник дисәгез, бүгенге көнгә бит бар шундый хәлләр, давай попробуем булмас. Нәрсәндә пробовать. Чит төбәкләрдә анда проблема инде катнаш никахлар. Шуңа күрә
Менә инде хатын-кызлар, әниләр буларак, әниләр буларак, ничек бу эштә үзебезнең көчебезне сынап, һәм инде шушы эштә файдалы була алабыз дип, менә шушы сорауны күтәрәләр. Татарстанның халык артисты Гөлзада Сафиуллина милләтебезнең рухи байлыклары турында гына түгел, аның гыйбрәтле тарихына да тукталды. Безнең нинди биек дәүләтләребез булган, безнең нинди биек каһарман җегетләребез булган. Аллаһка шөкер, без нинди биек ватаннарыбыз булган, безнең дәүләтчелекләребез булган. Без буны хәзер беләбез. Ә бит белмәдек җәмәгать, белмәдек. Шуңа күрә дә без куркак булып, ишекне ачып керергә, телебезне ачып әйтергә без куркып тордык. Менә хәзер инде беләбез. Ульяновск өлкәсенең икенче зур шәһәре Димитровградта 16 меңнән артык татар яши. Шәһәр үзәгендә 125 еллык тарихы булган борынгы мәчет, татар мәктәбе эшләп тора. Актив, милләт җанлы татарлар яши биредә. Хатын-кызларда кимен куймый. Төрле чаралар уздырабыз. Картлар Чишмә оешмасында картлар белән очрашу. Мастер-класслар, ашарга пешерү, тоже татар халык ниләре, камерачлары, колфак чигү эшләре. Шулай ук мәктәп балалары да катнаша безнең ул мероприятиеларыбызда. Колфакларны үзебез чигәбез дә, үзебез лайк-фак диләр инде. Төрле әйберләрдән ул интернетта да бар, үз башыбыздан да чыга. Димитровград шәһәрендә зак еллардан бирле милли һәм дини тормышта катнашып, балалар һәм яшьләр арасында зур эшчәнлек алып баручыларга Бөтен дөнья татар конгрессының бүләкләре тапшырылды. Форумның рәсми өлешеннән соң чара аш стәлләре артында дәвам итте. Андагы мәҗлестә хатын-кызларның бәйет мөнәҗәт кичәсенә әйләнде. Ульяновск өлкәсеннән Рамис Сафин, татарлар. Казан шәһәребез инде ул безнең һәрвакытта да безнең бишегебез инде ул. Потому что президентыбыз инде безнең президент, бөтен татарларның президенты. Татар конгрессы инде ул безнең тоже Казаныбыз, Татарстаныбыз бишек булса, ул конгрессы безнең шул бишекне селкетүче әти, әни дип әйтәме, шул булып чыга инде. Bütün işlerini Татар конгрессы аша эшлибез. Бик зур рәхмәт Татар конгрессына, чөнки һәрвакыт любой вопрос булганда, сорау булганда, һәрвакытта да конгресста bütün эшләрне эшләргә була. Татарстанның семейный конгрессы тоже 30 ел. Безнең тоже беренче Сабантуйлар Приморский крайда 30 еллык булып китте. Ул, наверное, инде теге планеталарның бер-берсе белән эшеркан вакыты, шуңа шулай сәбәпләр бер-берсе белән, наверное, тартылышып, шулай эшләп килеп, янашын 100 еллыкларында үткәрелергә шулай булсын. Безнең балаларыбыз, оныкларыбыз шуны продолжать алсыннар. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Программабызның икенче өлешендә. Укырга бер кайчанда соң түгел. Инде бу тема буенча, теология буенча балаларның ял итүе, дасук инде иң беренче минем эшем дип исәпләнә. Башкортстанның Бүздәк районы татар үзәге. Халык шул тиклем безнең үзәкне ярата, сездә әйбәт бит, матур бит дип, инде безне дә шатландыралар үзләре дә. Магнитогорскиның Казаныш бию ансамбленә 5 ел. Таптык хореографны, монда ул тоже тырыштык, кызлар килә башладылар, татар хатыннар түгел дә урыслар хатыннар килә башлады. Белем истәргә бер кайчанда соң түгел, хәтта пенсияда да. Казакъстанда яшәүче милләттәшләребез диссертация аклый. Тулырак алдагы сюжетта. Мин үзем Нөркә авылы Балтач районы Башкортстанда туып үстем, татар гаиләсендә. Әти-әниләрем дә, сүрәтиләрем дә бик дини кешеләр иде. Аларның намаз укыганнарын карап, Коръән сүрәләрен тыңлап, шул вакытта бик тиз хәтергә керә торган иде. Үзем мондай светский эш буенча эшләсәм дә, үзем бисмилласыз өйдән чыкмый торган идем. Ураза вакытларында авыз ачтырулар, уразаларны тотып,
Білген тоғаларымны оқып, балаларыма да өйрәтеп, шулай гомер буе шулай килдем. Хәзерге вакытта интернеттагы рухи практика турында мәгълүматларның күп булуын исәпкә алып, хаталарны булдырмаска куркып, Җәннәт Әсхәт кызы теология буенча белем алырга булды. Иң башта 2016 елда Казан шәһәренең Мөхәммәдия мәдрәсәсенә укырга кергән иде. Аннары 2017 елда Россия Ислам университетына күчте. 2 ел арасында бакалавриатны тәмамлап, магистратурага укырга керде. Минем магистерский диссертацияның темасы дини оешмалардагы балаларның ялын оештыру һәм уздыру. Балалар хәзер интернет челтәрләрендә утырып, гаджетларда утырып, үзләрен спорт ягыннан да, башка яклардан да белем алуга да вакыт тапмыйлар. Шуңа күрә минем шушы диссертацияда карап, ничегрәк балаларны алдап, сулдап, шушы дини якка да, үзебезнең гореф-гадәтләребезне дә өйрәтеп, ничек шушы интернет читләреннән вакытларын әзәйтергә. Диссертация әзерләгәндә кыйныклар күп иде. Әлеге тема буенча материаллар булмау, антиплагиат белән тикшерү һәм башкалар. Әмма дулкынлану һәм олы яшьтә булуына карамастан, Җәннәт Әсхәт кызы фәнни хезмәтен 5леккә уңышлы яклады. Инде бу тема буенча, теология буенча балаларның ял итүе, дасук инде иң беренче минем эшем дип исәпләнә. Безнең институтта монда бөтен интернет пространствода башка бер эштә тапмадым. Мөмкин үзем дә уйлыйм инде дини белем алганда Аллаһ Тәгалә мөмкин үзенең дә сынауларын биреп, тырышсын, яңадан белемнәрәк булсын дип миңа шундый сынаулар биргәндер. Диссертация яклау мөмкинлеге өчен үзенең фәнни җитәкчесе Гөләз Галәвиевага, электрон һәм дистанцион укыту директоры Илшат Нәҗиповка һәм университет ректоры Рафик Мөхәммәтшинга зур рәхмәт белдерә. Нигә дисәгез, ул кеше миңа беренче юлны күрсәтте, шушы институтка килергә, аннан инде үзем әкертенә укыдым. Һәр вакытта мин аның ул миңа үзенең җылы карашы белән әйтеп, өйрәтеп торганнары бүгенге көндә дә бик рәхмәтлемен. Балалар безнең киләчәгебез дип саный Җәннәт Әсхәт кызы. Шуңа күрә киләчәктә төрле категориялары балаларның буш вакытларын оештырырга планлаштыра. Алдагы көндә Аллаһ Тәгалә рөхсәт итеп, риза булып, үзебезнең шул яшел борынгы татар мәчетен төзеп, шушы балаларны, үзебезнең балаларыбызны мәчеткә кертеп, дини яктан, рухани яктан да белем биреп, үзебезнең балаларыбыз инде югары дәрәҗәдә үстерергә ниятлибез. Әдилә Төхбәтова, Татарлар, Нурсултан шәһәре, Казакстан. Татарларны берләштерүче үзәкләр илебезнең һәр төбәгендә бар. Шуларның берсе Башкортстанның Бүздәк районында актив эшләүче татар тарихи-мәдәни үзәге. Монда килүче һәркем үзенә кызыклы шөгыль таба ала. Тулырак Миләүшә Латыйпова видео язмасында. Татар тарихи-мәдәни үзәге үзенең эшен 2005 елда Бүздәк районы Килем авылында башлый. Җиде ел элек Халыклар дуслыгы йортының филиалына кергән оешма район үзәгенең мәдәният йортына күчерелә. Бүген биредә татар халкының гореф-гадәтләрен, милли йолаларын саклау максатыннан күп санлы чаралар оештырыла. Халык шул тиклем безнең үзәкне ярата. Бүгенге көндә булмас инде дигәнек юк. Китерәләр әниятиләренең тастымаларын, әйберләрен. Шуларны саклагыз инде, сездә саклана, сездә әйбәт, бит матур бит диеп инде безне дә шатландыралар үзләре дә. Milli kiyimler üstünden көп эшләйбез. Әле бездә хатын кызлар гына да түгел, яшь җегетләр дә йөриләр, колфаклар. Тегә башладык түбәтәйләр. Бик зур эшне шәҗәрә өстеннән эшләйбез. Безнең татар халкы каян күчеп килгән. 40 ел гомерен мәдәнияткә багышлаган Гүзәл Гәүһәрова татар үзәген 2015 елда җитәкли башлый. Милләттәшебез һөнәре буенча биюче, озак еллар балаларны милли биюләр белән таныштыра ул. Үзәктә шулай ук аның ярдәмчесе кызы эшли. Мин монда юкка эшләмим, җаным татарлыкка тартыла.
Коймак һәм сары майга басылган камыр һәм кайнар шулпалы, итле бәрәңгеле, эшлекле бәлеш сәламәтлеккә зарар китерми. Иң мөһиме, чамасын онытмаска кирәк диләр бүздәклеләр. 3 ел элек Бәлеш Фест фестиваленең төп герое Бәлешне нәкъ шушы мичтә пешерәләр. Бүген килеп, әлеге чараның географиясы киңәя. Хәзер Бүздәк җирендә төрле районнардан бәлеш пешереп алып киләләр. Бәлеш Фест проекты үзәкне генә түгел, Бүздәк районында данлаучы бәйрәм диергә була. 4 ел дәвамында Башкортстан татарлары милли мәдәни мөхтәрияте белән берлектә оештырылган чара зур популярлык яулый. Ул республиканский гына да түгел, хәзер межрегиональный уровеньдә безнең Оренбургтан, Чиләбедән, Татарстаннан татарлар кунакка киләләр. Татар үзәгенең эш планында ел башыннан ук проектлар төзелеп киткән. Җитәкчелек сөйләвенчә, быел аеруча Бүздәк белән бәйле тарихи вакыйгаларга зур игътибар биреләчәк. Башкортстанның Бүздәк районыннан Миләүшә Латыпова, татарлар. Магнитогорскийның Казаныш татар бию коллективына 5 ел тулды. Бу әлбәттә коллектив өчен күп вакыт түгел, әмма аларның агзалары тормыш күргән, югары үрләргә менгән өлкән кешеләр. Аларга 65-70 яшь дип кем әйтер. Менә шулай күңелле, дәртле итеп биюлар. 16 кешедән торган Казаныш татар биюләре ансамбле чыгышлары белән ватандашларыбызны да сөйдерәләр, үзләре дә рухи канәгатьлек алалар. Люблю сцену, танцую, люблю. В детстве танцевала, очень хотела, и вот пришло время, когда я вернулась, чтобы мы долго танцевали, чтобы вот возраст наш не мешал нам танцевать. Шиела, до сих пор начал танцевать с 1966 года. Задор. 70 лет. Бейся, киля. Танцуем. Танцуем. Biz 16 yaştan бей başladık. Ne строительләрдә, мен калибровщикларда. Мөхәммәтшиннар Казаныш татар бию коллективының иң өлкән әгъзаларының берсе. Нәкъ менә алар инициативасы белән әлеге ансамбль булдырылды. Әйдәгез бию ансамблен итәбез. Әйдәгез бардымы сезнең хореографтан? Без табабыз хореографны, таптык хореографны. Монда ул тоже тырыштык. Кызлар килә башладылар. Татар хатыннар түгел дә урыслар хатыннар килә башлады. Гомер буе рус халык биюләрен башкарган Людмила Шумакова хәзер пенсия яшендә татар мәдәниятен үзләштерә. Мне так все здесь нравится, все так интересно. Но мне помогают вот одевать платочек этот, чтобы... Цветок на центр? Я сама, наверное, мне сложно будет, я сама не оденусь. Үзләре генә шөгыльләнми, оныкларын да җәлеп итәләр. Алар өчен Дулкын балалар бию коллективы оештырылган. Аның әгъзалары да шулай ук татар мәдәниятен актив пропагандалыйлар. Дружный коллектив, у всех друг другу помогают, чтобы ансамбль оставался таким же дружным, веселым, хорошим, и сюда приходили люди танцевать, учиться. Можно на пение татарское, можно на танцы. Ждем. 12 яшьлек Клементий Орлов бию белән генә шөгыльләнмичә, татар телендә җитди өйрәнергә карар иткән. Я открыл язык, аффиксы я узнал, что такое. Я вообще не знал, что это такое. Обычно суффиксы привычные, а тут аффиксы. Знаешь уже по-татарски? Ну, знаю, я тебя люблю. Давай. Минсир там, Татарстан. Вырасту, планирую учиться в Татарстане. Поэтому татарский учу. Казаныш коллективы һәм аларның оныкларының Дулкын ансамблен 5 ел рәттән профессионал хореограф Татьяна Суярка җитәкли. Биюләр дә куя, шулай ук коллектив өчен костюмнар да тегә икән. Мы стараемся, чтобы зрителю было хорошо, чтобы все пришли, получили удовольствие, чтобы радость продолжалась, перетекала от нас к вам, от вас к нам, от зрителей к артистам, от артистов к зрителям. Мы взаимно обогащаем друг друга. Без этого никак. Мен уже 3 ел йөрим. Инде дә апайым килде, апайым мине алып килде. Мин вообще танцевать этмәйм, вообще. Килеп ошында өйрәндем инде. Хотя бы еще 5 ел, еще 10 ел еще йөрергә. Ансамбльгә килгән бер генә кеше дә китми диләр Казаныш хатын-кызлары. Чыгыш ясау өчен яшь тә,
Репетицияларга барырга мәдәният сарайының ераклыгы да киртә түгел аларга. Мин ижрактан монда киләмен, 1 сәгать жолга китә, даже сәгать ярым остановкаларда торгач, трамвайларны көткәч. Тырышам монда килергә. Магнитогорскида татар бию мәдәниятен саклау, үстерү һәм пропагандалауга шактый өлеш керткән Казаныш ансамбле ярдәмгә дә, алга таба үсешкә дә лаек. Магнитогорстан Гөлдар Хафизова, татарлар. Бүгенгә менә шулар мөхтәрәм милләттәшләребез. Кайда гына яшәсәк тә үзебезнең татар булуыбыз белән горурланып, изге гамәлләр кылып яшик. Сау булыгыз.